Земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, Грустит мы о земле, она одна. А снится нам трава, трава у дома, Зеленая, зеленая трава. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар! Килгән кунаклар һәм, әлбәттә, студентларыбыз! Һәр елны илебез 25 нче гыйнварда шәп бәйрәм, Студентлар көне билгеләп үтә. Бүген без сезнең белән бергәләп Актанышыбызда студентлар белән очрашу кичәсенә җыелдык. Студентлар көнен хәзерге вакытта вузларда укыганнар һәм кайчандыр студент булганнар билгеләп үтә. Ә беләсеңме, Сөмбел, шул ук студентлар маймыллардан килеп чыга дигән фикер дә бар. Ә минемчә, барысы да киресенчә тоела, маймыллар студентлардан килеп чыга. Районыбызның барлык уку йортларында белемгә омтылучыларны һәм очрашуга килгән барчагызны да тагын бер кат сәламлибез! Ә хәзер котлау өчен сүзне Актаныш муниципаль район башлыгы Фаттахов Энгель Навап улына бирәбез. Без бик шат сезне биредә шушы ялда, шушы залда күрүебезгә. Котлыйм сезне, уңышлы итеп, кышкы сессияләрне ябып, эшен бетереп, кышкы каникулга кайткансыз бит инде сез. Шуңа күрә исән-имин булып, бу уку елының икенче яртыеллыгында шулай итеп уңышлы гына үткәрергә язсын сезгә иң изге теләкләр. 2019 нчы ел бит инде. 2020 нче ел зур гына безгә үзгәрешләр кертте бит инде, шул ук уку системасына да, студентларга да зур тәэсир ясаган ел буларак безнең истә, ә ул бүген дә дәвам итә. Ләкин инде Татарстанда башка регионнардан аермалы буларак, без инде ул кадәр дистанцион укуга күчтек дип әйтеп булмый. Шул вакытта безнең очно формада алып барыла бүгенге көндә дә укулар. Шуңа карамастан, инде без барыбер төрле технологияләргә әзер булырга тиеш, өйрәнергә тиеш. Һәрберсенең аның күпмедер өстенлеге, кимчелеге бар. Һәрберсенең дә өстенлеген алып, үзебезнең белемебезне арттырырга тиешбез. Район үз сулышы белән яши. Әлбәттә, күп кирәк яшь буын, яшь көчләр кирәк үзебезнең районга да. Һәр генә өлкәне алсак та, әйтергә кирәк, безгә бик кадерле. Кайсы гына профессия вәкиле булсагыз да, районга кайтып урнашабыз дисез икән, эшкә урнашабыз дисез икән, без бары тик сезгә рәхмәтле генә булыр идек. Шул ук алдынгылар счетында без Укуларны бетереп, районга кайткан яшь белгечләрне хөрмәтләп киттек. Алар арасында кемнәр генә юк иде, шул ук врачлар, укытучылар, мәдәният хезмәткәре, физкультурачылар, авыл хуҗалыгы өлкәсенә кайтып эшләүчеләр, төзүчеләр. Һәрберсен без аның барларга тырышабыз, һәрберсенә хөрмәт күрсәтергә тырышабыз. Һәм ул шулай булырга да тиеш. Чөнки сез барыбер киләчәк буын, безнең районыбызның, безнең халкыбызның яшәешен билгели торган халык дип әйтәм мин. Шуңа безнең һәрвакыт ишекләребез ачык сезгә. Бүгенге көндә дә, бүгенге чарада да безнең, минем урынбасарларым катнаша, мәктәп директорлары, авыл башлыклары катнаша. Нәрсә кызыксындыра, нинди вопрос, миннән башлап һәрберебез бүген сезгә, район прокуроры катнаша бүгенге көндә, һәрберебез ачык, һәрвакыт без сезнең белән туры элемтәгә кереп, сезне кызыксындырган сорауларга җавап бирәбез. Иң мөһиме, балалар, Укыгыз сез, теге матур сүзләр генә түгел. Суен инде ул укылу өчен бирелгән. Укырга кирәк. Күрәсез, хәзер укысаң, тырышсаң, нәрсәләр генә эшләп булмый хәзерге. Без укыган, без үскәндә алай түгел иде ул. Хәзер икенче дөнья. Телләр белсәгез, әйбәт итеп профессия вәкилен үзләштерсәгез, бары сезнең бер профессиягез булырга тиеш. Бөтен кеше дә җитәкче дә булмый, бөтен кеше дә ни дә булмый, но һәрбер кешенең бер профессиясе булырга тиеш. Бер профессиясе була икән, Кеше бервакытта да югалмый бүгенге көндә. Аннан дөнья күрсәтә ул, кайсы юлдан китәргә, тегеләйме, болаймы. Но сез профессияне алыгыз, әйбәтләп үзләштерегез. Бүген инде чит илдә дә дәвам итәргә мөмкинлек бар, башка өлкәләрдә дә үзегезне күрсәтергә мөмкинлек бар. Шулай булгач, бер караганда без сезгә кызыгып та карыйбыз. Без үскәндә мондый шартлар булмады дип. Но сез аның кадерен белергә тиеш. Шуңа күрә, хөрмәтле студентлар, Чын күңелдән котлыйм сезне, район башлыгы буларак. Уңышлы итеп менә шушы сессияләрне бетереп, районга кайтуыгыз белән, исән-имин булып, киләчәктә элемтәләрне югалтмаенча, бергә матур итеп, укуларны бетереп, сезнең куйган хезмәт җимешләрен күреп, безгә дә сөенеп яшәргә язсын. Бәйрәмнәр белән сезнең һәммәгезне! Зур кызыксыну белән бу чарада катнашырга булдык. Үзебездән инде сораулар да әзерләдек сезнең викторинага. Җиңүчеләргә инде диплом һәм кечкенә генә бүләкләребез дә бар. Төп килүнең максаты, сезнең белән очрашу. Бүгенге көндә дөньяда, Россиядә барлыкка килгән вазгыятькә бераз гына юридик аңлатма биреп китү. Чөнки инде күреп торасыз, интернетта, телевизорлардан законсыз мероприятиеләр үткәрү башланды кайбер кешеләр тарафыннан. Социаль челтәрләр аша чакыралар бу чараларда катнашырга. Безнең үзебезнең Актанышта андый митинглар һәм башка йөрүләр булмаса да, ләкин инде сез шәһәрдә укучы студентлар да бар. Ялгыш анда ияреп китә күрмәгез. Чөнки бүгенге көндә оператив юл белән барлык катнашучы кешеләр дә ачыкланып баралар. Митингта кычкырып йөргән вакытта геройлар, кызганычка каршы, бүгенге көндә, тупас итеп әйтсәк, камерада утырганда үзләренең тәртибенә башка төрле бәя биреп утыралар. Кызганычка каршы, закон катгый бу мәсьәләдә, штрафлар зур каралган, административ кодекста да каралган, җинаять кодексында каралган. Район башлыгы әйтеп үтте, менә слет булды, без анда хөрмәтләдек, бүләкләдек райондашларыбызны дип. Мин инде юридик яктан гына әйтеп китәм, әгәр дә менә шул бүләкләүләр вакытында электән җаваплылыкка тартылган кешеләр булса, алар дәүләт бүләгенә ия була алмыйлар. Заслуженный дигән исемне ала алмыйлар, орден-медальләр белән бүләкләнә алмыйлар. Шуңа күрә инде бүгенге яшь вакыттан ук үзегезнең язмышыгызга җаваплы карап, закон басу юлына басмагыз. Әйтер сүзегез булса, аны законда каралган юл белән белдерергә кирәк фикерләрегезне. Нәрсә белән дә риза булмасагыз, мөрәҗәгатьләр язырга була. Башка төрле юллары бар. Шулай ук монда инде техникумнан да, мәктәптән дә укучылар бар. Бераз гына мәгълүмат биреп китәм. Узган елны инде безнең техникум укучылары катнашында аларга карата дөресрәге акча сорау фактлары булды. Андый фактлар бүгенге көндә дә бар икән, курыкмыйча мөрәҗәгать итегез. Ул вакытта инде студентларны террорда тоткан ике егет безнең, алар икесе дә бүген иректән мәхрүм итү җәзасына билгеләнде һәм бүгенге көндә төрмәдә үзләренең җәзасын үтиләр. Сезнең алда бу герой булган ике җегет бүгенге көндә, сезнең телдә әйтсәк инде, бик матур статуста түгел. Алар анда ашарга ташып, кер юып, шундый статуста җәзасын үтиләр. Кайтып монда, мин инде аларның фамилиясен әйтмим, ләкин инде сез аны барыгыз да беләсез. Кайтып монда герой булып йөрерлек бер җирләре дә юк бүгенге көндә. Үзләренең менә шул теге, ничек дип әйтим, субкультура, төрмә субкультурасында да алар бүгенге көндә соңгы иң аскы баскычта торучы ике егетебез безнең, кызганычка каршы. Җиңел акча юлы, җиңел акча эзләү юлы аларны бернинди дә яхшылыкка илтмәде. Шуңа күрә сак булыгыз. Үзегезгә карата андый фактлар кабат булса, курыкмыйча полиция вәкилләренә яки безгә килегез. Вакытында чарасын күреп, андый кешеләрне туктатырга безнең бөтен вәкаләтләр дә бар. Викторинага килгәндә әйттем, без инде ун сорау әзерләдек. Үзегезнең хокукларны, вазыйфаларны беләсез микән? Менә командалар көч сынашканда сыналып карарлар. Әгәр дә инде җавапларын белмәсәгез, кайткач укып карарсыз. Сезгә зур уңышлар телим. Укуларыгызны яхшы тәмамлап, яхшы специальность алып, яхшы эш урыннарында эшләргә насыйп булсын барыгызга да. Безнең команданың исеме АТТ, акыллылар, тәртиплеләр, талантлылар. Безнең команданың исеме Илшат абый балалары. Сезнең каршыда Актаныш беренче мәктәбенең беренчеләр КВН командасы көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Иң беренче кемнәр күтәрде? Беренче мәктәп. Дөрес. Студентлар беренче кул күтәрде. Созвездие Йолдызлык. Дөрес. Алкышлыйк әле бу үзенчәлекле номерны. Кайнар утта янам, Бозлы суда калам. Ни хәл итим икән, ничек үтим икән тормыш дулкыннарын? Мин бит ялгыз торма, зинһар адаштырма. Ни хәл итим икән, ничек үтим икән тормыш упкыннарын? Ни хәл итим икән, ничек үтим икән тормыш упкыннарын? Бусын әйдәгез барыбыз бергә әйтик әле. Габдулла Тукай. Тукай, Тукай, Тукай. Дөрес. Фирдүс Тямаев. Дөрес. Олыймән. Дөрес. Ә инде командалар әзерләнгәнче, без дә күңелле тәнәфес ясап алыйк. Җырлый Фәйхразиев Мансур. Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк Чыгар кебек Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә